أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп әйләсен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек насыйп әйләп, күңелләребезгә илаһи нурларын белән нурландырып, үзенең сөеклеләре булуыбызны насыйп итсен. Я Раббым, һәрберебезгә дә саулык, сәламәтлек биреп, үзебезгә, балаларыбызга да, барлык мөэмин мөселманнарга да, я Раббым, фетнәләрсез, хәерле бер киң ризыклы, озын гомерле, шатлыклы, бәрәкәтле бер тормышларда яшәргә насыйп әйлә. Инде Гыйбадәтел Исламиянең намаз шартлары дигән бүлегенә килеп җиттек. Ягъни намаз Аллаһ Субхана Тәгалә безгә биргән олы бер нигъмәт икәнне беләбез. Намаз ул Аллаһ Субхана Тәгалә күрсәткәнчә ислам диненең бер байрагы, иманның терәү баганасы дидек. Һәм инде көферлек белән иманның арасында аера торган бер упкын, бер дивар, бер стена. Мөэмин мөселман иман китергәннән соң гамәл кылырга тиешле. Ягъни гамәле нәрсә? Мин синең колың дип хакыйкатьтән теле белән әйтте, күңеле белән шушыны тасдыйклады да, мин синең колың, я Раббым дип гамәлгә күчәргә тиеш. Гамәлгә күчмәсә, без беләбез инде, әгәр дә, ягъни намазны инкарь итсә, юк, тел белән әйттек, күңел белән шушыны тасдыйкладык та, һәм намазны инкарь итәм, намаз укырга кирәкми дип әйтте исә, бу көферлеккә төште, ягъни бу хакыйкый мөэмин мөселман булмады, кяфер булды. Яки инде икенче берсе бар, белә ул, инкарь итми. Әйдә, э, вакыт җитәр әле, мин беләм, укырга кирәк, Аллаһ Тәгаләгә намаз укырга кирәк дип, вакыты вакытым җитмәгән яки тегеләй, яки болай төрле-төрле үзенә күрә бер сәбәпләр таба икән, бу очракта кеше нәрсә булды? Фасик булды, олы гөнаһка керде. Әгәр дә инде ул, мәсәлән, әгәр дә яңа килгән дә әкрен-әкрен намазны өйрәнә, ләкин әле биш тапкыр намазга басып җитмәгән, ләкин өйрән, ләкин өйрәнү юлында бу нәрсә инде Аллаһ субхана тәгалә талабул гыйлемгә, ягъни бу гыйлем эстәүче кеше, гыйлем өйрәнүче, бу очракта намазны өйрәнүче кеше, бу очракта Аллаһ субхана тәгалә һәрбер кылган рукуг өчен, һәрбер өйрәнгән хәрефе өчен бихисап әйтеп бетергесез саваплар языр иншаллаһ тәгалә. Андый кешене дә теге көчләп башына сугып, әйдә, өйрәнерсең, аннан соң дип бастырырга кирәк түгел, ул өйрәнә, әкрен генә килә. Бу очракта әҗер саваплана. Өч-дүрт төрле үзенең бер сыйфатлары бар, категориясе бар. Беренчесе инкар итте исә кяфер булды. Инкар итмичә үтәмәде исә олы гөнаһка батты. Ләкин өченчесе әнә нәрсә ди, мин өйрәнәм, хәзер әле өйрәнү юлында. Бу очракта бу кешегә савап. Иншаллаһ Тәгалә, Аллаһ Субханаһу Тәгалә э, насыйп әйләсен. Намазның шуңа күрә без бар, беләбез, әгәр дә без аның шартларын белмәсәк, аның рөкеннәрен белмәсәк, димәк, безнең намазыбыз намаздан үтми. Шарт дигән сүз, ягъни икенче бер телдә аны тышкы фарызлар дип тә әйтәләр. Намазның тышкы фарызлары һәм эчке фарызлары. Ләкин инде э, Гыйбадәтел Исламиядә һәм э, шушы башка китапларда анда шарт буларак килә. Шарты, мәсәлән, беренче шарты намазның, ул да булса тәһарәтле булу. Кеше әгәр дә тәһарәт булмаса, намазны укый алмый. Шулай ук ана, әгәр дә сез намазга басырга теләсәгез, ди, Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә. Тәһарәт алыгыз, ягъни кул, йөзләрегезне, кулларыгызны юып, аякларыгызны юыгыз, башыгызга мәсех сөртегез, ди. Мәсех кылыгыз. Шуңа күрә тәһарәт, тәһарәт ничек була? Шул тәһарәтне без алып намазга басабыз. Тәһарәтул бәдән, тәннең пак булуы. Мәсәлән, тәндә ниндидер бер нәҗис булырга тиеш түгел. Без аны чистартып җибәрергә тиеш булабыз. Тәһарәтус сәүб, ягъни киемдә ниндидер нәҗис булмасын. Аны да без сезнең белән үттек, ягъни ул да булса инде авыр нәҗисләр, җиңел нәҗисләр дидек. Анда бер дирхәм кадәрек яки дирхәмнән артык булса, ул вакытта э, авыр нәҗис бер дирхәмнән артык булса, мәсәлән, Таралган булса, ул вакытта ул кием белән уку дөрес булмас. Анда инде җиңел нәҗиснең, мәсәлән, өчтән бер өлеше пычранган булса, киемнең артыгы китсә, шулай ук укып булмас дип белдек. Мәсәлән, шулай ук инде тәһарәтүл мәкән. Намаз укый торган җир дә пакь булырга тиеш, чиста булырга тиеш, тәһарәтле, ару булырга тиеш. Безнең татар телендә чиста бар, пакь бар һәм ару. Пакь, мәсәлән, ул чиста, ул да булса инде э, чисталыкны белгертә торган. Ару дигән сүз, ул да булса безнең телебездә, ягъни э, татар телендә, намаз укучылар телендә ару су кулланабыз без тәһарәткә. Чиста гына түгел әле, ару. Мәсәлән, чиста ул булуы мөмкин дә, ләкин анардан менә кемдер ниндидер бер э, ярамаган бер хайван эчкән булуы мөмкин. Ул безгә, мәсәлән, ару булмый. Яки анарга нәрсәдер төшкән дә аны алып ыргытканнар. Күренештә чиста ул, ләкин ләкин ару түгел. Ару булырга тиеш. Шуңа күрә урын да пакь булырга, ару булырга тиеш. Бөтенесе дә. Һәм инде бишенче шарты. Бишенче шарты ул да булса сәтрул гаурәт. Гаурәт капланган булырга тиеш. Иратның иң кимендә кендектән өстән, бераз өстән башлап, тездән түбән булган җирләре, тездән бер дүрт бармак иллесе, ике бармак иллесе түбәнрәк булган җирләре гаурәткә керә. Ул җир ачылырга тиеш түгел. Ләкин инде бу Шулай ук җәмгыяви урынның да гаурәте бар. Мәсәлән, мәчет кебек халыклар арасына чыккан вакытта шушылай кендек, кендектән алып тезгә кадәр генә бер чүпрәк җавып йөрмибез бит. Әгәр дә алай килсәк, син пляждан килдеңме дип, кеше җирәнә башлый, чиркана башлый, үзенең арасында андый кешене булдырмый. Бүгенге көндә әлбәттә әзрәк бозылды. Урамда да шулай йөрергә маташалар, шәһәрдә дә хәтта инде э, теге майка трусыдан яки гомумән трусыдан гына да гафу итегез, йөри башладылар җәй көннәрендә. Бу, әлбәттә, әдәпсезлекнең чигеннән чыккан нәрсә. Башка кешене санламау дип уйлау, әйтү бу. Өйдә ничек йоклаган вакытта йөргән кебек, бөтен кешенең күзеннән качып, яки ваннада үзен ничек йөрткән кебек, бу да кешеләр арасына чыга, хайван белән бер мондый кеше. Шундый килеш мәчеткә Аллаһ Тәгалә каршына килеп баскан кеше хайванның хайваны. Хайван да алай кыланмас, койрыгын төшеп, төшереп, үзенең гаурәтләрен каплап йөри хайван да. Безнең инде бүгенге көндә гаурәт каплау бик э, җиңел караш китте, хәтта мөселманнар арасында да. Капланган бит, ди, мәчеткә килеп керә мәсәлән. Кендектән алып тезгә кадәр капланган, капланган. Өйдә укый аласың шулай. Ләкин җәмәгать урынында, җәмәгатьчелек урынында үзеңне әдәпле тотырга кирәк. Шуннан соң инде духулул вакыт, намазның вакыты керергә тиеш. Бу алтынчы шарты. Алтынчы шарты. Һәм инде вакыт кермичә, вакыттан алдан укысаң, намаз намаздан кабул ителми. Вакыттан соң укылган намаз каза була. Өстеңнән җаваплылыгы төшә, ләкин әҗер савабы булмый. Ләкин өстеңдәге булган җаваплылык бел, ул нәрсә өчен кирәк безгә өстебездән төшерергә? Чөнки кабергә төшкәч үк намазыңны укыдыңмы? Укыдым, ләкин әҗер савабы бармы юкмы икән? Ансы безнең эш түгел. Каза кылган идем, ансы безнең эш түгел. Өстебездән төшкән, өстебездә тора торган намазны өстебездән төшерәбез. Уразаны өстебездән төшерәбез. Өстебездә калмасын. Әҗер саваплымы, савапсызмы? Ансын Аллаһ Тәгалә белүче. Бәлки әҗер савабын бирер, бәлки бирмәс, белмибез. Шулай ук инде вакыт вакытыннан алда укылган намаз намаз түгел, физкультура. Җиденче шарты, истикбалул кыйбла. Кыйблага таба карау. Әгәр дә төгәл иттереп кыйбланы белдең исә, мәсәлән, мәчеттәге кебек, михраб ягы, шушы э, мәчетнең ул кыйбла тарафы. Кыйбла ягы. Шуннан әзрәк күкрәгең кыйбладан алмаш дисә, намаз укыганда, төгәл кыйбланы белгән вакытта намазың бетте. Яки гаурәтең ачылды исә, мәсәлән, тезгә кадәр безнең гаурәт, әгәр дә хәзер тезгә кадәр бер әйбер киеп килдек тә без, рукукка киткәндә, сәҗдәгә киткәндә тездән өстән менде исә, гаурәт ачылды, гаурәт өлешенә керде. Бу очракта нишли? Намаз бозыла. Шулай ук инде кыйбладан әзрәк күкрәгең китте исә, белсәң, төгәл иттереп кыйбланы. Ул вакытта кыйбладан борылдың исә, намаз бетте. Намаз юкка чыга, буш була. Шулай ук инде ният, калеб белән ният, ният бил кальби. Монысы инде сигезенче шарты, ягъни калебтән ният. Иң кимендә күңелдән ният үтеп китергә тиеш. Мин шушы намазга барам дип. Ә инде шуны тел белән дә әзрәк әйтсәң яки фикер белән мин илаһи ният кылдым өйлә намазын укырга. Шәлән рәкәгать, оедым шушы имамга, йөземне юнәлдердем кыйбла тарафына, халисән лилләһи тәгалә дип фикер белән яки тел белән шуны кабатласаң, кычкырмыйча кешегә комачауламыйча, ул вакытта тагы да хәерлерәк. Ләкин иң кимендә калеб белән, күңелдән генә үтеп китсә дә мин шушы намазны укыйм дип, ул инде бездә ният санала. Хәнәфи мәзхәбендә. Ни өчен бу сигез шарт килә? Кайбер китапларда, мохтасар гыйлем хәлләрдә алты шарт килә. Алты шартта әнә теге өчесен берләштергәннәр. Кием, урын һәм тән тәһарәт булуын бергә, бергә берләштерәләр. Шуның кебек, мәсәлән, шундый ниләрдә шуннан чыгып алты шарты була. Шартны кайбер вакытта мәзхәбсезләр, мәсәлән, шартны зәкят түләү шартын намазга китереп куйганнар. Мәсәлән, зәкят түләр өчен мөселман булырга кирәк шарты, балигъ булырга тиеш, үз акылында булырга тиеш, бай булырга тиеш. Һәм инде вакыты бер ел әйләнгән булырга тиеш. Һәм биредә дә шушы мәзхәбсезләрнең китапларында күрәбез, мәсәлән, намаз укуның шарты мөселман булырга тиеш, балигъ булырга тиеш дигән мәсьәләләрне китерәләр. Мөселман һәм балигъ һәм үз акылында булу мәсьәләсен без алдан иман белән бәйләдек. Иманда иман китерер өчен Аллаһ Тәгаләгә аңлап иман китерер өчен балигъ булырга тиеш, үз акылында булырга тиеш. Һәм инде әнә э, мөселман мөселманлыкка килгән вакытта, шул вакытта нитәбез. Шул вакытта мөселман була ул. Чөнки бала чага аңламый, җүләр кеше аңламый. Һәм дә намазның шартлары тәһарәт, шулай ук чисталык, пакълык, кием, тән, урын, шулай ук гаурәт, вакыт, кыйбла, ният, менә шушылар белән санала. Бу шарты, тышкы фарызлары. Һәм шулай ук эчке фарызлар, намазның рөкеннәре дип атала. Рөкен нәрсә ул? Рөкен баганасы. Тышкы фарызлары, шартлары үтәлмәсә, намаз намаздан үтми гомумән. Гомумән намаз булмый, намазга саналмый. Рөкеннәре, баганалары үтәлмәсә, эчке фарызлары үтәлмәсә, алары нәрсә була? Намазны кире кайтарып укырга кирәк була. Фәсад була. Ягъни алар да үтәлми, намазда намаз бозык була. Намазны бу очракта без яңадан кайтарып укырга тиеш булабыз. Нинди эчтәге фарызлар дигәч, эчен эчке фарызлар, ул да булса рөкеннәре беренчесе тәкбир, намазга керешкәндә Аллаһу әкбәр дип әйтү. Икенчесе кыям. Әнә басып торабыз, кыйблага таба карап, аягүрә басып торабыз. Өченчесе кыйраәт. Кыямда иң кимендә Коръәннән бер кечкенә кыска булган өч аят яки бер кечкенә сүрә, берәр нәрсә Коръәннән нәрсәдер уку, кыйраәт дип атала. Кыямда басып торганда. Шуннан соң рукук, билдән бөгеләбез. Билдән бөгеләбез. Әнә әйттек, ир-атлар 90 градус була, хатын-кызлар бераз 90 градуска җиткермиләр, өстән бөгелеп чыга, бер 45 тирәсе градус яки 75 градуста. Шулай әзрәк э, туп-туры иттереп бөгелмиләр, ниләрен, аркаларын куймыйлар, бераз аякларын бөкләп шулайрак торалар. Э, бераз иелебрәк торган кебек. Рокукта без инде аркабызны тип-тигез тотабыз. Сәҗдә, суҗуд, маңгайны җиргә тидереп ике мәртәбә сәҗдә кылу. Тезләнеп, кулларны маңгай маңгайны җиргә тидерәбез. Бу суҗуд дип атала. Когуд намазның ахырында кәгъдәгә утыру. Когуд бу алтынчысы, җиденчесе тәртип, намазның рөкеннәрен тәртип буенча үтәү һәм инде хуруҗ Намаздан үз теләгең белән чыгу, ягъни үзеңнең белеп, без сәлам биреп чыгабыз дибез, ләкин бу очракта хуруҗ үз теләгең белән намаздан чыгу. Менә бу сигез, шуның кайберләре, мәсәлән, алты фарыз дигән башка китапларда күрелсә, берләштерелгән шулар. Алар бөтенесе дә шунда. Безнең гыйбадәт исламиядә Әхмәд Хади Максуди шушыларны бер итеп, Абу Юсуфтан, башка фәтвалардан җыеп, сигез иттергән. Ләкин күбесенчә мохтасар гыйлем хәлләрдә күрсәк, яки хәнәфи мәзхәбләренең шушындый башка төрле мохтасар викая яки мохтасар кудуриларда яки гыйлем хәлләрдә күрсәк, алты икәнлеген гаҗәпләнергә кирәк түгел, аларның эченә шушы сигезесе дә кергән, бу инде киңәйтеп безгә аңлата Әхмәд Хади Максуди. Төгәл иттереп аңлата, бәйнә-бәйнә аңлата. Менә шушы, әгәр дә эчке фарызы булмаса, намаз бозылды, яңадан кайтарып укырга кирәк. Тышкы фарызы, шарты булмаса, гомумән намаз намаздан булмый. Намаз түгел ул. Аллаһ Субхана Тәгалә намазларыбызны хәерлесе белән җиренә җиткереп үтәргә, укырга һәм Аллаһ Тәгаләгә хакыйкый гыйбадәт кылып, хакыйкый коллары икәнлегебезне күрсәтергә насыйп әйләсен. Шушы тәнебездәге булган әт-тәхияту лиллаһи вәс-салавату вәт-таибат, ягъни бөтен тел гыйбадәтләре, салават, тән гыйбадәтләре һәм инде әнә ат-таибат, мал гыйбадәтләре белән Аллаһ Тәгаләгә якынаерга насыйп әйләсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.